Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Кыям Миңлебаевның бөек рәссам сынчыбыз Бакый Урманчыга багышланган Бакый дигән әсәреннән бер үзек тәкъдим итәбез. Ул Айрат Арслан укуында яңгырый. Репрессияләнеп, 4-5 елын сөргендә заяга уздырганнан соң, изге ниятләр, якты өметләр белән кайтып төшә Казанга сәнгатькәр. Ул чагында инде әтиләре вафат булып өлгергән, туганнары гүя шар кышлар кайсы кай тарафларга очып киткән, монда бер Сафия гына торып калган иде. Ике абыйсы кулга алынганнан соң күргән кичергәннәрен Сафия елый-елый сөйләде. Аның ире дә ачык чырайлы кеше булып чыкты. 2 яшьлек буйчан малайлары дәү абыйсының кулыннан төшмәде. Шулай итеп, Габделбакый сеңелләрендә кунак булды. Элекләре үз өйләрендә яратып ашаган ризыкларга тиенде. Ичмаса бер күңелләре булганчы сеңелкәе белән сөйләште дә серләште. Иртәгесен Габделбакый шәһәр буйлап йөрергә дип чыгып китә. Бакчаларны карап йөри, элек үзе таптаган урамнарны җәяүләп кенә әйләнә. Юк, этюд мазар өчен сюжет эзләми сәнгатькәр. Әлегә булай гына йөри. Әмма шулай кулны кесәгә тыгып йөри торгач, bir zaman Кремль янына барып чыкканын абайлап ала. Кремльнең деварларын күрергәме? Сөембикә манарасының гүзәллегенә сокланыргамы? Юк, аларны күреп сокланыр өчен түгел. Һич юк. Хәер, аларны күрү зыян итми инде түгел. Әмма бүген күңелне кытыклап тынгы бирмәгән нәрсә музей иде, әлбәттә. Әле бер сәгать элек кенә сәнгатькәр моның шулай икәнен тәгаен белсә дә, башын диванага салып акрын гына атлау ягын карады. Ул чагында әле музей сүзен авыз ачып әйтмәскә мөмкин иде. Ә менә хәзер музейның иман ишеге төбенә килеп җиткәч, диварына килеп төртелгәч, тәртәңне кирегә бора алмыйсың. Максатыңны аермачык әйтергә туры килә. Иман ишекне ачып эшкә үтми хәлең юк. Әллә ни зур өмет багламасаң да, сорашу, белешү бердән бер юл. Кем белә бит? Кем белә? Берәр караңгы почмакта, баскыч астында мазарда элекке берәр эшең аунап ятса, һич югы адашып калган булса. Һай, ни әйттең иде дә бит? Гәрчә сабан туенда көрәшкән чакларын онытмаган, хәле дарманы булса да, көч хәл белән генә ача Габделбакый әлеге иман ишекне. Бисмилланы әйтә генә, тәти аягы белән атлап керә ул музей бинасына. Кергәч тәле беравык туктап хәл ала. Башын күтәреп диварларга, мәрмәр баскычларга күз сала. Шул баскычтан кыюсыз гына югарга атлый. Анда ул ашыкмыйча гына залдан залга һәммә нәрсәне карап йөри. Кичтеки генә үзгәрешне дә сизә, яңа экспонатларны абайлап ала. Шулай акрын-акрын бара торгач, рәссам иң түрдәге киң вә озын залга якынлаша. Йөрәге бер дә урынында түгел, дөп-дөп тибә. Күкрәк читлеген җимереп ватып чыгарга җыенгандай маташа.
Акыл белән эш йөрткәндә ул үзенең әсәрләрен күрергә һич өметләнми. Фақат залга аяк басып, киң вә биек диварда аларның эленеп торган урыннарына гына күз салып чыгарга ниятли. Башын аска иеп кенә түрдәге сәнгать залына уза рәссам. Һәй, бар иде бит бай чаклар, кисә тулы борчаклар дигәндәй, 2-3 көннең берендә менә шушында килеп, иркенләп йөргән заманалар. Аның әсәрләре диварда юк. Биек вә киң диварда аларга урын калмаган әлбәттә. Ни хәл итәсең бит? Кеше үзе өмет итә, замана тәкъдир итә. Әнә Фешин белән Тимофеевның гүзәл киндерләренә тимәгәннәр, элек элгән көе тора бирәләр. Гүя вакытның аларга тәэсире бөтенләй дә юк. Ә менә алар белән янәшә генә иң мактаулы урыннарда эленеп торган сепаратор янында картинасындагы кызыл күлмәкле уңган хатын да, сары күлмәкле кыз да, һич югы Бикбулатов картның портреты да күренми. Алар урынында бөтенләй бүтән яңа картиналар. Һәммәсе дә сәләтсез түгел икән булай үзе. Әнә ич берәүе хайран ипле генә күренә. Гади генә сюжетны шулай башкарып чыккач, ярый инде ул авторның киләчәге өметле дигән сүз. Әнә шул рәвешле үзенең хезмәтләре вайран ителүенә тәмам инанып, авыр булса да сабыр гына шушы казаны күтәреп, күңел төшенкелеге белән гамсыз генә бернинди нәрсәгә юньләп карамыйча гына зур залны урап чыкты Габделбакый. Яна да 1-2 адым ясыйм да моннан чыгам инде дип кенә торганда, имәнеп китә язды. Юк, авторның исеме күрсәтелмәсә дә, әлеге киндернең бер чите күзенә чалыну белән әллә нәрсә булды Габделбакыйга. Авторы күрсәтелмәгән әлеге картина һичшиксез кичү иде. Ана да бит үзенең сабыен тәпиеннән дә танып ала. Мондый халәтне шушы көнгә хәтле кичергәне булмый әле Габделбакыйның, гомерендә дә булмый. Шуңа ул хәзер бүтән җаны, табигаты актарылып, үзен күкләргә ашкандай бәхетле хис итә, башлары әйләнеп китә. Гәрчә аяктан егылмый калса да, акылына исенә килгәндә үзенең елап торганын шәйләп ала. Әйе, үзе моннан 6-7 ел элек дәртләнеп иҗат иткән, сәнгатькәрләр һәммәсе дә камил дип тапкан, ничә елдан бирле күрергә зар интизар булып тоткынлыкта яшәгән, әле менә күреп, түбәсе тамам күккә тигән картинасы алдында күз яшьләр түгеп елап тора икән лабаса. Килер вакыт, ул вакытларда Габделбакый үзенең озын гомерле буласында, бинихая катлаулы иҗат юлын исән имин узып, сынлы сәнгатьнең төрле жанрларында илаһи зур уңышка, дәрәҗәгә ирешәсендә, халкым мине үзенең рәссамы буларак таныймы, юкмы дип аптырабрак яшәгәндә, яна да 50-60 елдан соң алух сөйенішләр киләсендә белми әле. 86 яшын тутырганда нәшрият альбом кадар альбом чыгарып биргәч, сөйенеченнән яна елап җибәрәчәк әле ул. Хәзер инде аның әсәрләре мәңгелек һәм аларны иҗат итүче үзе үлемсез. Яна да 90 еллык юбилейын шундый да зурлап Татар академия театрында уздыргач, күңеле тулып елаячак әле сәнгатькәр. Халыкның үзен эшкә сәләтле уемчы вә рәссам итеп тануына тәмам инангач, әле 10-15 ел элек кенә урманчы
Татар совет сынлы сәнгатының классигі деп язған үшін генә дә түрәләр мөхәррирнең күзен ачырмасалар, юбилейда иң дәрәҗәле сәнгать әһелләре дә, иң олы түрәләр дә рәссамны олылап, барысы бер авыздан шулык сүзне кабатлаячаклар әле. Даһи сәнгатькәр диячәкләр әле. Килер вакыт, хәзергә 30-нчы еллар гына. Һәм рәссам Бакый Урманчы музейда үзенең картинасы алдында тора. Эй, газизләрем, үзегезне сагынып, үләр дәрәҗәдә сагынып кайтканымны каян белдегез? Күр инде, каршыларга көймә белән чыккансыз бит, идел кичкәнсез бит. Киңме идел, тармы, ул барыбер агым су. Ул барыбер агудан туктый белмәгән тормыш үзе шул. Иске идел үзе тар гына сурәтләнгән. Әллә рәссам сабый чагыннан зөя суында кыйнып үскәнгә, аны артык еш иңләгәнгә, иделне дә шундый итеп кенә күрәме? Әллә инде пәһлеван гәүдәле, типсә тимер үзәрлек егет идел хәтле иделне үзе шулай чамалыймы? Әйтүе кыен. Ул заманнардан бирле натурадан ясаган эскизлары әлбәттә сакланмаган. Ярый әле картина үзе чирек күлгә төшеп батмаган. Исән калган. Шунысына сөйнергә кирәк. Батса ни хәл итәр идең? Авторның өметен тамам үзүе тикмәгәмени? Бүгенге көндә әлеге киндергә кызыкмаган кеше юк. Хәтта рәссамнар да кызыгып куйгалыйлар. Чынлап та җанлы әсәр, бар детали да җиренә җиткереп эшләнгән киндер. Ә бит рәссам ул чагында 30 яшында гына була. Әмма инде сабый чакта акшарлаган мишкә мал туар сурәтен төшерүдән башлап җибәргән, сәнгать мәктәбендә генә түгел, хутымасларда белем алган, бер юлы икшәр факультетта һөнәргә өйрәнгән. Шуннан соң үзенең белгәннәрен сәнгать мәктәбенә килүче яшьләргә дәртләнеп сөйләгән Сакалбай шул заманнарда ук инде профессиональ рәссам буларак тамам өлгереп җиткәнлеген исбатлый. Ялкауның аның сүзе күп булыр. Сылтавын табар ул. Юк, бер көндә эшсез торырга ярамый дип авыз тутырып әйтәчәк әле рәссам янәдә 50 елдан. Әйе, Бакый Урманчы гүзәллекне күрә дә белгән. Үзе күргәнне искиткеч матур итеп тасвирлап күрсәтә дә белгән. Ә бит моның өчен гүзәллекне күреп гашыйк булу, мөкиббән китү генә җитми әле. Моның өчен сиңа зур философ булу, шуннан чыгып фикер йөртү, дөнья ва тормыш кануннарына каршы килмәстәй өр-яңа сюжет кыру осталыгына ия булу, янә дә күп нәрсәләр һичшиксез зарур. Фақат шунда гына син тамашачының игътибарын җәлеп итәрдәй камил ва үлемсез әсәр иҗат итә аласың. Шунсыз синең сюжетың кутылгысыз рәвештә я фотографиягә тартым, я инде бөтенләй фальш, ясалма килеп чыгачак. Тамашачы синең эшеңне кабул кылмаячак. Ул аңа гади генә итеп әйткәндә шанмаячак. Әлеге кичү әсәрендә һәр деталь ныклап уйланылган, үз урынына киреп утырган. Төсләр гаҗәеп уста сайланган, һәм шуның нәтиҗәсендә табигый бер күренешкә, ягъни сәнгатьчә дөреслеккә ирешелгән. Тамашачы әнә шуңа ышана, рәссам тасвирлаган күренешне тормышта булган хәл дип кабул итә. Детальләре хакында уйлана, камиллеккә соклана. Исенә килгәч, сәнгатькәр ашыкмыйча гына як-ягына күз салды. Аңа игътибар итәрлек, шикләнеп карарлык зат күренмәде. Шуннан соң гына тынычланып калды, иркенрәк сулады. Газиз картинасына зәңгәр күзләрен тутырып тагын бер карап алды да чыгу ягына юлланды.
Ул көнне өстенә тау хәтле бәхет ишелеп төшкәч, Габделбакый берәр кешегә сүз кушарлык, музейда эшләүчеләрне күреп, алардан башка киндерләрнең хәлен язмышын сорашыр, белешер хәлдә түгел иде әле. Сөенечен тизрәк өйгә алып кайту һәм сеңлесенә сөйләп бирүдән гайре берни дә килмәде аның башына. Язмыштан һәр чак яманлыклар гына күреп өйрәнгән рәссам шатлыкны күтәрә алмады. Күңле йомшарды, таштай каткан бәгыре балавыздай ириде, күзенә яшьләр килде. Икенче көнне исә тәртәне туп-туры музейга юнәлдерде. Бер дә кыек юллардан бармады, үзен-үзе алдап маташмады. Хәер, моның кирәге дә калмаган иде инде. Музейның авыр иман ишеген җиңел генә ачып керү белән, ишек төбен саклаучы хатынга баш иеп сәлам бирде дә, тиз-тиз атлап, 3-4 басманы бер итеп, киң мәрмәр баскычтан югаргы катка менеп китте. Габделбакый киндергә хайран ипле салынган буяуның контраст китереп чыгаруына соклануын яшермичә, бөтенләй яңа, чит кеше язган әсәргә юлыккандай мөкиббән китеп озаклап карап торды. Ераграк китеп тә, якыннанрак та, уңнан да, сулдан да карады. Кимә белән идел кишәргә җыенучы каһарманнарына сүз кушты, әңгәмә корып җибәрде. Тәмам күңеле булганчы сөйләшкәннән соң гына, иртән-иртүк уйлап куйганча, музейның директорын эзләп китте. Үзгә кеше, бөтенләй күз күрмәгән абзый утыра иде кабинетта. Рәссам гадәтенчә сүзне ерактан башлады. Гыйбрәтле бер мәзәк хәл сөйләп түрәне көлдерде. Шуннан соң гына үзенең кем икәнлеген, әле менә сеңелләренә кунакка килгәч тә музейга сугылмыйча кала алмаганын, яңа экспозицияны бик ошатуын, рәсем сәнгате залында үзенең дә бер әсәрен күреп хайран калганын сөйләп җибәрде. Иң ахырдан, минем бит сездә яна 3-4 картинам булырга тиеш. Аларның язмышы ничегрәк икән дип кызыксынды. Әңгәмәдән ихлас канагат директор ул сынлы сәнгать белән Алевтина Евлампиевна шөгыльләнә. Мин үзем бөтенесен өлгерә алмыйм. Хуҗалык эшләре аяктан җыга. Аның белән киңәшеп карыйк әле, дип зарланып алды. Бүлек мөдирен телефоннан дәшеп алды. Кыска чәчен сарга буяган өлкән яшьләрдәге ханым урманчыны бер күрүдә танып алды. Бик мөлаем елмаеп, йомшак кулын сузды. Иске дустыбыз икән ич, дип рәссамның күңелен үсендереп җибәрде. Әйдәгез, безнең бүлеккә рәхим итегез. Директорда эшегез беткән булса, алып чыгыйм үзегезне, дип тәстәде. Рәссам өстәл аша сузылып, хуҗаның кулын каты итеп кысты, рәхмәтен әйтте дә ханымга иярде. Караңгырак коридордан бераз баргач, алар гаҗәеп якты, иркен бер бүлмәгә килеп керделәр. Бүлмәнең тәрәзәләргә каршы ягындагы киң диварыны идәннән түшәмгә чаклы тутырып, киштәләр, стеллажлар ясалган. Аларның төрлесенә төрле зурлыктагы картиналар, рамсыз картон һәм кәгазьләр куелган. Урта бер җирдә иләмсез зур өстәл, тәрәзә буенда язу өстәлләре күзгә ташлана иде. Бүлмәдә 5-6 кеше булып, һәр кайсы үз эше белән мәшгуль иде. Габделбакый матур ва күр тавыш белән сәлам биргәч, барысы да башын күтәрде. Сәламны алып, ияк какты, сабыр гына җавап кайтарды, кабат үз эшенә күмелде. Бүлек мөдире кунакны култыклап алып, тәрәзәгә кырын куелган, башкаларыннан читтәрәк кукрайып утырган саллы имән өстәл янына алып килде. Биек артлы авыр имән урындыктан урын тәкъдим итте. Үзе өстәлнең икенче ягына җайлап кына узып урнашты. Фақат шуннан соң гына күрешмәгәнебезгә байтак вакыт узды буга инде, дип эшлекле җитди кыяфәт белән әңгәмәне башлап җибәрде. Сезнең кайда булганыгыз, ниләр кичергәнегез ихтимал мине бик тә кызыксындырадыр. Әмма ул хакта сораштырып маташу әдәпсезлек булыр иде. Бүген үзегезне иректә күреп сөендем.
Мулла инде тәрбияләнеп үскән Габделбакый аңа баш ия рәхмәтен белдермичә кала алмады билгеле. Чын-чыннан сөендем. Мәхәббәт гәүдәгезне күргәч тә дип сүзен дәвам иттерде Мөлаим ханым. Казанга кайту хәбәрегезне ишетмәгән идем әле. Туп-туры үзебезгә килүегез өчен рәхмәт. Димәк ки, еллар юшкыны безнең дуслыкка бер төрле дә зыян китерә алмаган. Димәк ки, сез безнең хөрмәтле авторыбыз булып калгансыз. Тик сезнең кичү дигән картинагызда исем фамилиягыз күренмәгәнгә бер дә аптырамагыз. Безне гафу итегез. Бүген үк язуын алмаштырырбыз. Бик сөенеп язып куярбыз исмегезне. Рәссам шул чагында тыйнак кына елмаеп, моңа үзенең мөнәсәбәтен белдерүне кирәк тапты. Алевтина ханым, хөрмәтлем, мине бүген бүтән әсәрләрем, музейгызда калган картиналарым, аларның язмышы борчый. Бүлек мөдире, димәк, исем фамилиядә түгел хикмәт, картинаның исән калуында дип әйтәсездер инде, дип үзенчә нәтиҗә ясады. Рас әйтәсез, нәкъ шулай. Мине хәзер бер генә әйбер кызыксындыра. Музей сатып алган башка әсәрләремнең язмышы ничегрәк икән, дип рәссам күңел түрендә яткан борчуны әйтеп салды. Ханым кунакның хәлен аңлый иде, аны тынычландыру ягын карады. Әсәрләрегез исән, бер дә хафаланмагыз диде. Габделбакыйның гәүдәсенә рәхәт бер талгынлык җәелде. Бүлек мөдиренең күзенә карап, җитди төс белән: "Мең яшәгез, Алевтина ханым. Зур сөенеч бу минем өчен, зур сөенеч. Мин ничек тә сезнең алда бурычлы булып калмаска тырышырмын. Безнең халыкта сөенеч дигән сүз бик олы сүз. Мең рәхмәт, Алевтина ханым", диде, нык итеп кулын кысты. Бүлек мөдире: "Ай, кулымны сындырасыз", дип кычкырып җибәрде. Уң кулын беравык селкеп торды. Аннары: "Бу чаклы авырттырасыгызны белгән булсам, авызымны да ачмый утырыр идем", диде. Дөресен әйткәндә, миңа әйтергә тиеш түгел сез рәхмәтне, фотограф әйтергә тиеш. Ул егет саклап калды картиналарыгызны. Тагын башка әйберләрегезне дә җыештырып куйды бугай әле. Габделбакый җанланып: "Кайсы фотограф? Алар өчәү иде шикелле, хәтерем алдамаса", диде һәм җавап көтеп ханымның күзләренә текәлде. "Әйе, өчәү иделәр. Хәтерегез әйбәт, күз тимәсен. Мөхәммәд Ша дигәнен хәтерлисезме? Әнә шул егет йөрде сезне кулга алган көннәрдә. Бигрәк тәвәккәл булып чыкты ул егет. Хәзер кайда соң ул үзе? Күрәсе иде бит аны. 2 көн элек Свияжскийга эш белән киткән иде. Бүген кайтырга тиеш иде, нишләптер күренми әле." Беләгендәге ярыйсы ук зур хан заманыннан калган сәгатенә күз салып алды да ханым үзенең кунагына: "Бүген көтүдән мәгънә чыкмас ахыры. Сез аны иртәгә күреп сөйләшерсез. Ә хәзер әйдәгез, әсәрләрегезне күрсәтим", дип урыныннан кузгалды. Әүвәл сары күлмәкле кызны таптылар. Анысына сокланып туя алмый гына карап торганда, Бикбулат картның сүрәтен шуның янәшәсенә китереп куйдылар. Озакламый сепаратор янында дигән зуррагын да каяндыр тартып чыгардылар. Габделбакый аларның һәр кайсына айрым сөенде. Шуны язгандагы хәлләр исенә төште. Натура хәзергедәй күз алдына килеп басты. Әнә сары күлмәклесе, озын итәкле, ачык сары күлмәк киеп, ак алъяпкыч бәйләгән япь-яш таза гына кыз. Шуның башына бәйләгән яулыгын чиштерү бер газап, җиңнәрен сызгандыру 2, ә инде салам эшләпә кигезү 3 газап булды. Күзләре бик тере чыккан бит Гыйльминисаның. Бит алмалары да бүтән тулылыгы белән матур гына язылган. Кулы да эш кешесе икәненә ишара. Гомумән кыяфәте килешле генә күренә шикелле. Ичке дөньясы да аңлашыла бугай. Эшсез утыру газап аның өчен.
Менә хәзер сикереп торыр да, йөгереп китәр сыман тоела. Һич тә иркенләп җәелеп утырган тәэсире калмый. Башына бәйләгән чәчәкле чуклы шәл яулыгын туташы белән җите кызыл итеп алырга туры килде. Төсләренең шарпалашуына ирешүен, әмма бите бераз тупасрак чыгу ихтималы бар иде. Шуңа үзенең салам шләпәсен кигезеп карарга туры килде. Һәм әнә шул кечерәк кенә деталь картинаны үзгәртте дә җибәрде. Кабатланмас типаж иҗат итү мөмкинлеген тудырды. Шул чагында салам шләпә кидермәсә, аннан 2 ел гына элек язган, мәшһүрлек яулап өлгергән сепаратор янында картинасындагы сүрәтне кабатлыйсы була икән, Әле шөкер, интуиция дигән нәрсә кабатланудан качуга этәргән, чибәркәй өчен бөтенләй бүтән позиция сайлауга, өр-яңа сюжет корып җибәрүгә мөмкинлек биргән. Хәер, сепаратор янындагысы аяк өстендә, яшь ягыннан да шактый олырак. Әмма төсләр ягыннан караганда, бу хатынның сүрәтендә гармонияга күбрәк ирешелгән. Кызыл яулыгы алсу күлмәгенә бигрәкләр килешеп тора. Бикбулат абзый, исән-имин генә йөри микән? Моннан 9-10 ел элек үк дәрмансыз бер карт иде инде. Мәгърурлык хисе белән генә бирешмичә яши иде. Музейдан ул көнне бик соң кузгалды сәнгатькәр. Әсәрләрен бер рәткә тизеп куеп, һәр кайсының һәр бизәген, һәр ноктасын кабат-кабат җентекләп күздән кичергәннән соң җаннарына рәхәт булып китте. Шуннан инде бүлек мөдиренә рәхмәт хисен белдермичә, күңел турында әле бүген баш калкыткан кызыклы бер фикерне әйтмичә калдырасы килмәде. Бөтенләй мин иҗат иткән төсле дә түгел буларны. Артык нәфисләр димме? Хәзер минем хәлдән килә торган эш түгел мондый картиналар язу, диде, башын чайкап куйды. Сәнгатькәрнең ичке халатын аңлады өлкән яшьтәге дөнья күргән ханым. Шундый зур укымышлы кеше, олуг талант иясе, үзен бүтәнчә тота алмыйдыр инде дип уйлады. Мөлаим гына елмаеп, ягынлы матур тавыш белән, менә хәзер үзегезнең иҗат җимешләрегезне кабат күргәннән соң, һичшиксез канатланып китәрсез. Тагын да катлаулырак, тагын да матуррак, тагын да камилрак картиналар иҗат итәрсез, безне сөендерерсез әле, диде. Музей хәтле музейда, сәнгать дөньясында кайнаучы киң күңелле ханымның шулай зур өметләр баглавы рәссамның бәгырьләренә үтеп кирде. Кайрада күңелләре тулы белгерде. Әнә шул ягымлы, мәрхәмәтле сүзләр гүя аңарга канатлар үстереп җибәрде. Киләчәген нақыш сәнгатенә багышларга, дәртләнеп эшләргә этәрде. Яңа көн тугач, ул тагын музейга табан юл тотты. Фотограф егет белән кочаклашып күреште. Салпы ягына бераз салам да кыстырып куйгалады. Экспозициядагы фоторәсемнәрен күккә чөеп мактады. Син хайранда тирән зауклы, ерактан күрә торган фотограф-художник икәнсең, диде. Гәптәшенең түбәсе түшәмгә тигәч кенә әкренләп үз эшләренә күчте. Мөхәммәдша киек җанвар җитезлеге белән әллә кайлардан, киштә башларыннан бер кочак картондыр, кәгазьдер алып төште дә, өстәл өстенә рәссамның алдына китереп салды. Автор аларны саклык белән генә берәм-берәм генә кулына алды, әйләндереп, тулгандырып карады. Бу юлы да һәр рәсемне, хәтта әле карандаш белән җиңел кулдан ясап ташлаган эскизын караганда да шуны ясаган чактагы хәлләр күз алдына пайда булды. Иҗаты киң кылач белән гөрләп барган чакта, үз халкыбыздан чыккан яшь егетләрне яраткан һөнәренә чын күңелдән, зур тырышлык белән өйрәтеп ятканда, milli мәдәниятне үстерү юлында армый-талмый чапканда, зинданга яптылар, читкә сөрделәр.
Шул булды эш, сынды кылыч. Инде менә хәзер сират күперләрен кичеп, күпме хәсрәт, михнәт чигеп, илгә әйләнеп кайтты Габделбакый. Нияте яңадан сәнгать мәктәбенә эшкә урнашып, яшь буынны үзенең һөнәренә өйрәтү, милли кадрлар тәрбияләү иде. Сайланып тормаска, нинди эш тәкъдим итсәләр, шуңа риза булырга иде исәбе. Нақыш һөнәренә генә түгел, урманчы бит әле уем, скульптурага да, шулай ук графикага да өйрәтә ала. Сәнгать мәктәбенә зур өметләр баглап, үзенең бик тә инде менә кирәкле куеп куйган педагог икәненә ышанган хәлдә барып керә. Әмма сәнгатькәрне яхшы белгән, һәм аның сирәк очрый торган күп кырлы һөнәр иясе икәнлегенә инанган түрәләр аны сәнгать мәктәбенә якында җибәрмиләр. Эш юк диләр. Бер генә урыныбызда буш түгел диләр. Шуның белән вәссәлам. Утырмадан кайтканнан соң сәнгать мәктәбенә эшкә алмаулары яңадан уйланырга мәҗбүр итә сәнгатькәрне. Еларга да белми Габделбакый, көләргә дә. Шулай ук бөтенләй кирәксезгә чыктым микән ди. Йөнлерәк берәр эш табылмасмы дип өметләнеп, анда сугылар әссәм, монда сугыла, тик бер җирдә дә рәтле башлы җавап ала алмый. Аннан-моннан килгән вак-төяк заказларны үтәп, аз-маз гына мая туплый да, чабатасын киенә башлый. Кулларыннан берни килмәгән, эшләре тулы хөсетлек вә явызлык саклаган бу бәндәләр үземне янә мәсхәрә итмәгәйләре, бинахак рәнҗетмәгәйләре, башымны кабат ашамагайлары дип, Казаннан китү ягын карый. Шуннан ул башкалага барып урнаша, ныгытып эшкә ябыша. Мәскәүдә эш җитәрлек, берсеннән дә йөз чөйрми сәнгатькәр, теге әрәм киткән вакытның үчен тулайым алу өчен аңарга җиң сызганып, көн-төн эшләргә туры килсә дә, бирешмәс, гомерен багышлаган сәнгатьтә һичшиксез үзенең сүзен әйтер. Коллегаларын хайран калдырып, ул киндерләр яза. Картонга акварель белән төрле рәсемнәр ясый, кәгазьгә карандаш яки туш белән әллә күпме эскиз сызып ата. Фани дөньядан киткән чагында бала чага калдырып китүче кеше бик бәхетле. Нәслен дәвам иттерәселәренә инана, һөнәрен дәвам иттерүләренә өметләнә. Ә инде шәкертләрен, ягъни дәвамчыларын, варисларын калдырып китүче янә дә бәхетле. Үзе гомерен багышлаган хезмәтне, һөнәрне дәвам иттерәчәкләренә, изге ниятләрен халыкка җиткерәчәкләренә иманы камил. Кояшның нурларында куенырга, күңелендә түбәнмәс дәрт бар иде. Җиһанның шатлыгын күкрәгенә туплап, илгә күрсәтерлек шат яр иде. Җаны саф яуган гына ак кар иде. Күкрәгендә ташкынлы көч бар иде. Тоткынлык, түбәнлеккә зур нәфрәт, хыянатчы душманнарга үч бар иде. Сез язучы Кыям Миңлебаевның бөек рәссам сынчыбыз Бакый Урманчыга багышланган Бакый дигән әсәреннән үзек тыңладыгыз. Әсәр Айрат Арыслан укуында яңгырады.
Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.